Бүгін Рамазан айының 29-ші күні. Изгі ғамәлләргә бай айда республика күләмендә бик күп авыз ашу мәҗлесләре оештырылды. Россия мөселман хатын-кызлары берлеге тарафыннан үткәрелгән ифтарлар гына да 20-дән артты. Мырзалар утарында узган чираттагы ифтарда хәбәрчебез Бүршидә Җиһанда катнашты. Гомер-гомергә халкыбыз Рамазан айында авыз ашу мәҗлесләрен уздырган. Соңгы елларда ул ифтар сүзе белән күбрәк кулланыла, әмма асылы шул ук кунак чакырып җәмәгать ифтары уздыру. Без инде ел сайын ифтарлар үткәрәбез. Бу елны безнең 1000 хатын-кызга җитәрлек ифтарларыбыз була, иншалла, әле соңгы көненә кадәр. Һәм инде һәр берсе дөньяви тормышны алып әле баралар. Килгәч, алар әйтә: "Менә мин хәзер җаныма тынычлык таптым" ди. Менә шул безнең иң кирәкле девизыбыз, максатыбыз. Җанына тынычлык тапкан мөслимәләр арасында журналистлар да, сәнгать әһелләре дә бар. Bu yıl iftarlarga elhamdülillah күп йөрергә туры килде. Һәм мин шуны аңладым. Менә ифтарларда ала торган ризыкны бер генә табында да алып булмый. Ул җан азыгы. Җан азыгы. Аны бер генә табында да алып булмый. Никадәр генә бай, тәмле ризыклы табын булмасын, әмма ифтарларда булырга мөмкин. Шәй белән бер эш пишмак, әйбит. Мин кимсетеп әйтүем түгел. Менә ул кадәр бай да булмаска мөмкин. Ләкин аннан алган җан азыгы ул бик күпкә җитә. Ул бер тынычлык, ниндидер бер рәхәтлек алып йөрисең. Менә шушы ифтарлар миңа калса ул ризык, мондый ризыкны түгел, ул җан ризыгы. Журналистлар алгы сафта. Әлфия Самат изге Рамазан айларында "Мин ничек намазга бассын" дип аталган конкурс игълан иткән. Ифтарлар алар гомер-гомергә булган, итәнеп килгән әйбер. Хәзер аның кыйммәте тагын да арта төшә. Анда әлбәттә без Коръән сүзләрен ишетәбез, кат ишетсәң дә бер зыяны да юк, ул һәр вакыт кирәк. Анда без әдәп, әхлак мәсьәләләрендә ишетәбез, вакызлар, бик кыйммәтле вакызлар тыңлыйбыз. Вәгазь остасы Кадрия абыстай ифтар мәҗлесенең төп ниятчесе Розалия ханымга әҗир савапларын теләп, якыннары рухына дуга кылды. Мәңгелек рәхмәтле рәхимле хуҗабыз, үзеңнең рәхмәтеңне, әҗир савапларыңны. Рамазан ае кешене үзгәртә, ризыкның, туганнарның кадерен белергә, сабырлыкка өйрәтә. Бу ел менә шул хәтле матур итеп рәхәтләнеп, шул Рамазан аен көттем. Шул Рамазан аен үткәрәм. Аллаһым кабуллардан әйләсен. Минем өчен бик күптән көткән өметләрем иде. Татар халкым монда, матур татар халкым, динле халкым яши. Кайберәүләр Рамазан сүзен ишеткәч,